Бұрын заман бір ир белән хатын торган, тормышлары шактый гына факир булган. Асраганнар бер кәҗә берлә бер сарык, булары булган берсеннән берсе арык. Әйтә бер көн ире, карамында хатын, үзең яхшы беләсең бит пишән хакын. Китсен бездән чыгып кәҗә белән сарык, ашап ята бушка гына алар азык. Хатын күнде. Диде, ирем ярар, бу икене кумаклыкка булсын карар. Кәҗә берлән сарык хәзер китсен бездән, аларны соң асрап турып ни файда бар? Нишли инде мискин кәҗә белән сарык, булмый хуҗа кушканына каршы барып. Икесенә бер зур гына капчык тегеп, китте булар кырга таба сәфәр чыгып. Китте булар, бара, һаман бара, күренмидер күзләренә ак һәм кара, бара булар. Күпме баргач Алла белә, юл өстендә үлгән бүре башын таба. Курка башны кузгатырга кәҗә куркак, күптән инде куркаклыкка сарык уртак. Баш янында булар икәү тора куркып, әйтешәләр бер-берсенә: син тот, мин тот. Кәҗә әйтә: сарык, син көчлерәк. Сарык әйтә: син сакалбай, гайрәтлерәк. Бүре башын кулга тотып кузгатырга юлдашларның берсенең дә җитми йөрәк. Озак торгач шунда кәҗә белән сарык бүре башын тота алмыйча куллар барып, башны икәү тотып ике колагыннан юнәлделәр капчыклары эченә салып. Бара булар, тукталмастан һаман бара. Күрә булар, ерак түгел бер ут яна. Утны күргәч иптәшенә әйтә сарык: әйдә кәҗә, кунык бүген шунда барып. Ут янына бүреләр дә килә алмаслар, безнең анда кунганлыкны белә алмаслар. Сарыкның бу киңәшенә кәҗә күнде, әйдә иптәш, ярар, барсак барык инде. Кәҗә сарык ут янына якын барса, мискиннәрнең күз алдында менә нәрсә? 3-4 бүре утырганнар каршы утка, тырышып пешермәктә алар бутка. Кәҗә сарык күргәч ушбу тамашаны, калды куркып һәрберсенең ярты жаны. Исәнмесез дуслар, бүре әфәнделәр, диләр булар күрсәтмичә курку хәле. Куаналар 3-4 бүре моны күргәч, аларына сарык белән кәҗә килгәч. Ашыйбыз дип бу икәвен тотабыз да, менә ничек ит таптык без боткабызга. Кәҗә әйтә: кайгырмагыз, бездә ит күп, ул ит белән һәр кайсыбыз булырбыз тук. Ни карыйсың? Тиз бул инде, тиз бул сарык, капчыктагы бүре башын китер алып. Сарык шунда капчыктагы башны ала. Барча бүре куркуыннан шашып кала. 3-4 бүре хайран калып торган чакта, кәҗә һаман гайрәт чыга. Ачулана. Кәҗә әйтә: мики-кики, капчыктагы бүре башы бит 12. Ах, уңмаган, жүләр сарык, надан сарык, моннан зурырак бүре башын китер табап. Сарык та тиз генә аңлап ала бу алдашны, капчыктан алып килә шул ук башына. 3-4 бүре чынлап инде куркыштылар. Бер-берсенә күзләренә йөртештеләр. Түгел хәзер бүреләргә ашау кайгы.
Тиз-тиз генә бу урынны ташлау кайгы. Ничек качыйк, ничек табый качу юлын, һәрбер бүре шуңар салган бөтен уен. Торып әйтә шул арада өлкән бүре, картайган һәм күп эшләр үткән бүре. Туктагыз ди, мин тиз генә су китерим. Суы бик аз, безнең бутка пешәр коры. Шулай итеп, өлкән бүре суга китә. Кайтмый ләкин, озак кына заман үтә. Кайтмый бүре, изе дә юк, исе дә юк, мәҗлес халкы арып бетә көтә-көтә. Бүреләрне тагы курку басты, чөнки хәзер башлыклары китеп качты. Тагын берсе суга таба китте торып, туктагыз, мин эзләп кайтыйм дигән булып. Мәгълүм инде, бу бүре дә кача шулай. Хәйлә берлән качарга юл ача шулай. Кайтмый бу да, әллә ничә сәгать үтә. Мәҗлес халкы көтә һаман, көтә-көтә. 3-4 бүре берсе соңра кача берсе, өченчесе, аннан соңра дүртенчесе. Булар качкач кәҗә белән безнең сарык китә инде рәхәтләнеп, ирек алып. Утыралар аяк бөкләп каршы утка, булар инде тәмләп кенә ашый бутка. Ашап туеп рәхәт кенә тыныч кына, кәҗә сарык бүтәннәрен шунда куна. Иртә берлән иртүк торып таң аткач ук, кулларында бүре башын салган капчык, тагын булар урман буйлап сәфәр итте. Нәрсә языйм? Хикәям дә шунда бетте.